адым алға басам да, әйләнәм мин артыма, кайда баскандар икән дип, күз һаламын халкыма. Искиткеч патриотизм сағала булгылдарда, Бабич Башина Фури кебек халык шагыйре дигән рәсми исемде алмаһа ла, минем уйлавымча, ул сын ысында халык шагыйре. Туган халкының 20 булат башындагы аяныслы хәлен ничек тә яхшыртырга тырышкан шагыйрь Күтән әсәрендә бынан дип яза. Тыңлайык әле. Бүгенге хәлебезгә рәхмәт кенә әйтәйек. Йөрегән сакта башкорт тугайларын, янем әллә кайда иркенә, ишеткәндә моңлы курайларын, йөрәгендә моңлар бөркелә. Туган халкының бүгенгеләй сәскәле Башкортстанда яшәгәнен, азатлыкка, иреккә сыкканын күрә алмаһа ла, Шәһзадә Бабич безнең якты киләсәкне күргән. Әле без яшәгән иркен тормыш өчен янә биргән. Ошо хакта кем өчен дип аталган ике строфалы гына шигырендә ай образы аша әйтеп биргән. Тыңлайык. Айга үрләп нурда уйнап, күкрәгендә нурланып, ай гафу, ай тинем мин, нурларында үрләнеп. Хис гафар. Почему не выучила?